Ушу көндәрдә Айык авыл бәйгеһендә катнашучы Бикбулат авылында соңгы ярышы узгарылды. Сарала урындагы авыл халкы катнашты. Балалар, яшьтәр, олы буын вәкилләре бер-бер артлы старт хыдыгына бастылар. Тәү башлап соңгы юлына иң бәләкәйләр сыкты. Әйтергә кәрәк, авылдың олы буын вәкиле булган тәҗрибәле һунарчы Минзаһир агай спорт байрамына үзенең борынгы сул менән яһалган һунарчы саңгыларын алып килгән ине. Саңгыны моны әйтеп бирәм, 95 ел сөйләп алдым. Алакан ишелгән. Аналда сөйләп бирдем. Үзем эшләп тиге янда сабып, был фабрика саңгыга 95 ел сөйләп алдым. 95 елдан бер йөри иде. Бұл ат тиреһе. 95 елда йөртергә булса бер ике ел. Тауганда бит асқа йибермәй. Юбы тауга менә түгел китәм. Түгел таш булмаган. Ташарада түгел. Охлан тауларда, тикә тауларда, була и башына турабына менә монда. Артка йибермәй. Ха йөне битене мискәндән. Күпте күргәндерме? Күпте күрдек. Бүрен далдан. Хаварында күпте. Төлкәндә аны белән диске белән күп йөргә турганда. Демәк, соңгы белән бәләкәй сактан дус булды. Әйтеп торам. 13 яшьтән уже албатта 13 яшьтә бабайга барган баятып битәм. Миңа һөйәндә савап бирде һәргә. Колын тип сапкан, килеп авыр. Хәзер йөригез. Йөрим. Хәзер бата йөрим. Шөкер. Пока соңгы evet. Менә бу һәнимәкә шуны. Моны көрәк капкан хатыран көрәк. Менә булды мәкән ни өчен кәкәре. Теге менә бул нимәт битәм хәзер күрәтеп бирәм. Капканда халгас, менә бул кул нигә каргаш барга тимәһенсен булай. Шуга менә кәкәре кәрәк мәсәтемә шаһит торган шулай. Шулай. Шатып. Хәйпәһе дә шатып. Хунар кәрәк инде. Әйткәсәктә. Капканда ата халамда яшәргә син эзләр була бит инде. Халамда яшәрә, менә шунда хәзер шуңдан баягы яшәргәндә ишу шатып ни һибәм, уже белмәм ла. Күбрәк киткән как яңа яуган кар һәм. Республикала узгарылган Айык авыл бәйгеһе сиктәрендә Бикбулаттар зур әүдемлек күрһәтә. Спорт, мәдәният, фольклор белән бәйле булган саралар авыл yerендә даими узгарылып килә. Булай әкренләп кенә әз генә йөрим инде. Үзем өчен генә тугайда шулай. Йөрим, булай нык заниматься итмәйм. Булай яшь сакта йөрдеңме соңгы? Яшь сакта ла йөрмәдем, мәктәптә генә. Любительский генә. Бүген урын алдыгызмы? Белмәйм әле, әйтмәнләр әле. Dedim de onlardan 2 güne indi 63 mine, mizelege 65 şolay. Bilmeyim ni sen sorun dalgamındır. Başkan sangıla yürüge gerek mi? Yürüge gerek. O rahat bulup gitә sangıla yürüp kilһәң. Kanlar taralıp rahat bulup gitә инде. Соңгы ярышына килгәндә һәр катнашучыга оештыручылар спорт баш киемнәре бүләк иттеләр. Еңүчеләргә мактау кагыдары һәм медальләр тапшырылды. Мин бәләкәй сактан бер спортты яратам. Менә бүген дә икенче урын алдым бит инде. Егеһендә сентябрь башында микән Маракка барып ярыштым. Урын алмадым инде, но тырыштым. Менә ишәү авылда унан алда үткәргәйнек. Шунда беренче урын алдым. Садиктә катнаша торгайным. 3нче класстан 4тәлә саңгыла йөренем бит инде. Гел телефонда утырмай, саңгыла тоже йөргә кирәк бит инде, спорт белән заниматься итәргә.